Бу яшьтә аңа сәхнәгә менү кыен булса да, ветеранның йөзеннән һәр вакыттагыча шатлык бөркелеп тора. Яшьләргә иң беренче киңәше ватанпәрвәрлек хакында. Любите свой народ. Берегите нашу родину. Павел Клетнев легендар шәхес, ул Бөек Ватан сугышында Ленинградны азат итүгә катнашкан, Белоруссиядә, Венгриядә дошманга каршы көрәшә. Җиңү көнен Чехословакиядә каршы алган. Әле 94 яшендә дә җиңү көне алдыннан парашют белән сикергән иде. Я никакие рекорды не ставлю. Я любитель. Подыму на 4 километра. Бернинди рекорд куймыйм, мин бит хәвәскәр. 4 километрга күтәрделәр һәм вертолеттан этеп төшерделәр. Һәм мин очам. Менә шул гына. Лаеш районыннан Бөек Ватан сугышына 17 000 кеше фронтка киткән, шуларның 5 000-генә генә кире әйләнеп кайту насыйп була. Ул дәһшәтле елларның шаһитлары елдан-ел кими бара. Очень важно, чтобы Сугышта катнашучылар белән аралашу бик мөһим. Ул дәһшәтле еллар турында яшь буынга ветеран үзе сөйли икән, нәтиҗәлерәк, үтемлерәк була. Восхищаюсь им, потому что Аның шушы яшьтә дә парашют белән сикерә алуына сокланам. Хәтта без куркабыз, ә ул һаман көчле рухлы. был рад увидеть. Мин аны күрүемә, аның белән танышуыма, аның сүзләрен, теләкләрен ишетүемә бик куандым. Техникум студентлары үзләре дә ветераннарда яшь кунак була, өлкәннәргә хуҗалык эшләрендә ярдәм итәләр. Яшьләр отрядларга бүленеп төрле эшләр башкара. Менә МЧС отряды датчики огнетушители куялар. Һәм инде күп очракта зур ярдәм күрсәтергә тырышабыз. 96 яшьлек десантчы яшьләр белән очрашуын җыр белән төгәлли. Узак яшәү өчен көр күңелле булырга һәм тормышны яратырга кирәк ди ул. Илдар Сафиуллин, Юлия Гоголева, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.